Узган ел үзәк башня урнаштырылып, 2 скважина урнаштырылган иде. Быел бу территория тиешле таләпләргә туры китереп койма белән уратып алынды. Бирегә шулай ук өстәмә тагын бер башня куелачак. Аллаға шүкір, енді көп еллык тырышлыгыбыздың нәтижеләре күренә башлады. Әкренләп узган ел içinde bir etapны уздык, су җибәрә алдык. Бүгенге Югартабын авылының күп мәдәбиятын 3тән 1 өлешендә инде бүгенге өйләрендә су ага. Халык бит әлбәттә бик риза, чөнки 2000 елда бер авылда су юк иде. Бүгенге көндә Югары Табын урамнарында су линиясын сузу эшләре дәвам итә. Траншея казылып, турбалар салына. Шулай ук ихаталарга су кертү өчен кыюлар ясала. Безнең организация строитель дип атала инде. Бригадада без 5 кеше эшлибез. 2 тракторист, 3 монтажник, 2 ай тирәсендә шәбетергә дип планлаштырабыз инде тизрәк. Су булай казыйбыз. Пока эшләр әйбәт бара. Нинди эшләр башкарасыз бүгенге көндә? Нинди эшләр эшләнелә? Хәзерге вакытта казу эшләре барабыз. Менә бу астагы урамда, Тукай урамында казыйбыз. Бер трактористыбыз казый. Пока ул казыганнарда турба ябыштырабыз, инде әзерләп барабыз. Югары Табын авылын сулы итү эшләре быел көз айларында тамамланачак. Югары Табынлылар күпме гомерләр сусыз яшәгәннән соң, ниһаять авыл тулысынча су белән тәэмин ителәчәк. Дәүләт программалары һәр даим шулай авыл халкы тормышын яхшыртырга ярдәм итә. Фәридә Гантинова, Динар Нуркинов, Мөслим телевидениесе.